Иртәнге şeyler sizni сәламлый дуслар. 4 сентябрь чәршәмбе иртәсе һәм без бүген куркулар турында да сөйләштек. Нәрсә сезне кичкенә чакта ничек куркыталар иде һәм хәзер нәрсәдән куркасыз дигән сорауга да җавап эзләдек. Бик күп төрле бакалардан, суалчаннардан, йыланнардан куркалар икән безнең районның дусларыбыз. Шактый. Һәм шулай ук язалар менә бу курку хакында. Теге әйткәнең бит әле төнлә соңына кайтканда клубтан соң нидер шум курку бар иде. Юк, курку юк иде ул. Беләсеңме, урамнан кайтасың, бар да яхшы. Менә капканың бу ягында бар да яхшы. Капканы ачып керәсең һәм өйгә ишекне ачып кергәнче андагы курку сине кемдер көтеп тора шикелле тоела иде. Һәм бер радио тыңлаучыбыз булай дигән: "Исәнмесез иртәнге şeyләр? Бик тә кызык булды әле бу. Мин дә шундый кеше. Караңгы төшкәч өйдән чыгарга куркам. Кайтып кергәндә алай түгел. Үземә 70 яшь инде, менә шушы бала чактан килә инде ул" дип куйган. Шулай ук сөйләшкән идек, менә кеше сүзенә карыйсызмы сез дип. Яисә игътибар итмисезме? Әйе, әле бер вакыт кеше ни әйтер дигән уйлап куясың. Ну, алай эшләү дөрес үк түгелдер дип саный безнең райтуашыбыз. Синең тормышың бит ул, барасы килгән җиренә барырга кирәк, аласы әйберне алырга кирәк, киясе килгән киемне дә кияргә кирәк. Дөньяда бер генә яшисе бит. Гомер ике килми беркемгә дә. Минем мәрхүмә әнием әйтә иде: "Кеше ни әйтер дип кешедән куркырга түгел, Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк" диде. Бу дөньяда без кунак кына, безнең әле Алла каршына барасы бар диядер. Шулай булгач беркемнән дә куркып тормагыз. Ничек телисез, ничек йөрисез, шулай йөрегез, аннары үкенерлек булмасын дигән райтуашыбыз.